Татарстанлылар Донбасс халкын яклауда махсус операцияда катнашучы хәрбиләргә теләктәшлек белдерә. Казандагы дары заводында да теләктәшлек митинги үтте. Цехларда Россия өчен, президент өчен үзебезнекеләрне ташламыйбыз дигән төп лозунгларны яңгыраттылар. Бердәмлек, ышаныч һәм ныклык. Казан дары заводы эшчеләре Россия армиясенең көченә ышана. Цехларның берсендә Россия кораллы көчләренә һәм ил җитәкчесе Владимир Путинга теләктәшлек йөзеннән митинг узды. Яшьләр, хезмәт ветераннары үз карашларын җиткерде. Я уверен и верю, что наш Мин ышанам, безнең кораллы көчләребез куелган барлык бурычларны үтәр, ә без үз чиратыбызда фронтка продукцияны җибәреп, тылны 100% белән тәэмин итәчәкбез. Поддержать политику нашего президента Путина и своим трудом. Президент Путинның сәясәтен хуплап, хөкүмәт һәм дары заводы куйган бурычларын үтәү өчен барысы да эшләнә, планнарны үтәүдә мөмкинлекләр зур дип саныйм. Эшчеләрнең кулларында Россия өчен, Путин өчен дигән плакатлар. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Әлеге лозунг белән бөтен ил буенча Россия хәрбиләренә теләктәшлек акцияләре уза. Я, как гражданин Российской Федерации, полностью поддерживаю Мин Россия Федерациясе гражданы буларак, баш командующийны Донецк һәм Луганск халык республикалары административ чикләренең бөтенлеген торгызу теләген тулысынча хуплыйм. Дары заводы хәзер алдынгы урында. Предприятие илнең оборона сәләтен ныгытуга өлеш кертә, армияны тәэмин итә. Бу митинг коллективның патриотлык һәм ватанга хезмәт итү омтылышын яңа бер кат күрсәтте. Бу безнең илгә икътисади һәм мәгълүмати басым шартларында аеруча мөһим. Фәнис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.